Борын-борын заманда без яши торган җирләрдә яшәгән, ди, Борчак патша. Ул үзе бик начар булмаган, ә менә кызы гел елый да елый икән. Аның исеме дә Көлмәскәй булган. Миңа берни кирәк түгел, бервакытта да дәшмәячәкмен. Патша кызының елавыннан арыган һәм моны туктатырга булган. Нигә син, кызым, көлкәсез, ник гел елыйсың? Күңел ачасың. Күңел ачасым килми. Болай булса, күз яшемә батачакмын. Мармелад кирәкме? Юк. Бәлки шоколадтыр? Юк. Бәлки прәникме? Юк. Менә кара, син нәрсә соң бу? Хәзер яз җитә, ә кошлар бик әз. Ничек инде әз? Менә кара күккә, бер, ике, өч. Әтием, сез оныттыгыз ахыры. Элек кошлар күмәкләп яшиләр иде. Минем өчен дә матур итеп салалар иде. Тагын ниләр ошамый? Күбәләкләр гел күренми, балыклар, хайваннар, чәчәкләр. Кая соң алар? Беләсеңме, кызым, табигатьтә нәрсә булганын белергә кирәк. Гашатайлар! Тыңлыйбыз сезне, патшабыз! Минем каларымны бөтен җиргә җиткерегез, урманнарга, басуларга, Болыннарга барыгыз, табигать тормышын күзәтегез. Кемгә ярдәм кирәк, барысын да миңа килеп әйтегез. Эшләрбез! Игътибар, тыңлагыз, кем безне ишетә, патша карарын тыңлагыз, урман буена барыгыз, табигать тормышын күзәтегез, кемгә ярдәм кирәк, патшага килеп сөйләгез. Иванушка, Иванушка! Син ишеттеңме патша карарын? Урманга барырга куша. Әйе, ишеттем. Патша табигатьне күзәтергә һәм тикшерергә куша. Беркем дә чәчәкләргә, хайванга тимәсен. Барабызмы соң? Әйдә, барыйк тизрәк. Менә урманга да килеп җиттек. Кара әле, бу күбәләк очып килде. Әйдә, эшкә керешик. Агач артына качып, күбәләкне карап торыйк. Көләрме инде? Хулиган эшедер бу. Мин куянга ярдәм итәм. Ә мин чүпләрне җыям. Эй, аюкай, син кычкырасыңмыни әле? Сиңа да берәр нәрсә булдымы әллә? Авырыйсыңмы? Юк, авырмыйм. Мин үземне урманымда әздән дә янмадым. Ни булды соң? Кагыйдәне үтәргә кирәк, урманда аларга шырпы белән уйнарга ярамый. Юк, мин түгел, мин бит ахмак түгел, шырпы белән уйнарга урманда учак яткандыр, ә сүндерергә басулары эшләми. Кем тавышлана миңа йокларга бирмисез? Ничек син гарәп түгел? Ник син безнең табигатебезне бетерәсең? Нишлисем килә, шуны эшлим. Телим кошны куркытам, телим учак ягам. Әле шимләр учак ягасың, чүп-чар таратасың. Туктамасам ишене таптыйм, куам, үкерәм. Коткарыгыз, аюкай, мин башка алай эшләмим. Табигатьне кабат бозмыйм. Коткарыгыз! Шул вакытта урман, аланнар, елгалар аша Борчак патшасына Иван апасы белән патшага хәбәр илтә. Борчак патшасы безне көттегезме? Генә бурап үтәлде. Табигать тормышын күзәттек, кимчелекләрне яздык. Менә бит, белдем нинди булганын, юкка гына кайдырмадым. Ярый, кызым, бөтен борчулар артта калды. Мин менә мондый боерык чыгарам, һәр көн, һәр сәгать дөньяның бар кешеләре Җир-ана табигатен сакласын. Баучик табигатьтә генә тынмады бу яллар. Һәм һәрвакыт ул курыкмый яшәде.